Хәерле кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Альбина Вәлиева бүгінгі шығарылышның төп темалары. Еллык статистика. Түбәнкамда юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча комиссия утырышы узды. Нәтиҗәләр ясау максат кую вакыты. Иҗтимагый совет утырышында узып баручы елга йомгак ясадылар. Үзгәрешләр кертелә. Түбәнкама һәм Яр Чаллы шәһәрләрен урап узу юлы түләүле булачак. Яңа ел мөгъҗизасы. НТР Медиа холдингы 2 баланың теләген тормышка ашырды. Иминлек беренче урында. Шахмат ул бик әйбәт уен, кирәкле уен әйбәт. Безнең бүген көндә бик уйларга кирәк, һәрбер әйберне уйлап эшләргә. Шахмат һәм бокс клубында янгын сөндерү һәм экология бүлеге хезмәткәрләре кунакта булды. Түбәнкама районында ел башыннан 174 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән, анда 8 кеше һәлак булган. Бу хакта юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча комиссия утырышында Дәүләт автоинспекциясе җитәкчесе Илдар Әхмәтҗанов хәбәр итте. Аварияләр саны 35%-ка диярлек арткан. Теманың дәвамы алдагы материалда. Түбәнкамада юл хәрәкәтләренең төп сәбәпләре үзгәрешсез кала. Каршы як полосага чыгу, юл бирмәү, шулай ук җәяүләр тарафыннан кагыйдәләрне бозу. Дәүләт автоинспекциясе аварияләр статистикасын игълан итте. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда аварияләрнең төп күрсәткечләре арткан. Бәрелешләр 63%-ка, 35 юл транспорт хәрәкәте. Узган елның шушы чорында 8 кеше һәлак булган булса, быел 5 кеше. Имгәнүчеләр саны 45%-ка, җәяүләрнең тапталу очраклары 16%-ка күбәйгән. Һәлак булучылар юк, имгәнүчеләр саны 27%-ка арткан. Илдар Әхмәтҗанов үз чыгышында билгеләп үткәнчә, Сөембикә, Бызов, Шишмәле урамнарындагы тротуарларда ут баганалары урнаштырылмаган, чистартылмаган юлларда авария сәбәпчесе була. Идарәче компанияларга мөрәҗәгать итәм. Ишек аллары сезнең җаваплыктагы территория. Намус белән эшләргә кирәк. Халык сезгә ышана. Торак фонды белән идарә итү өчен акча түли. Сез ишек алларын чисталыкта тотарга тиеш. Юл транспорт хәрәкәтләре саны 34,8%-ка арткан. Ел башыннан 174 авария теркәлгән. Нәтиҗәдә 8 кеше һәлак булган. Комиссия утырышында профилактик чаралар турында да искә алдылар. Шундыйларның берсе кышкы каникуллар, засветись. Гөлия Нигъматуллина, Анжелика Степанова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. 30 декабрьдән 31-не каршы төндә Түбәнкама һәм Яр Чаллы шәһәрләрен урап узу юлында түләү кертелә. Бу хакта Автодор матбугат хезмәте хәбәр итә. Җиңел машиналар өчен юл бәясе 486 сум тәшкил итәчәк. Түләү ирекле агым системасы нигезендә автоматик рәвештә башкарылачак. Махсус рамкалар автомобильнең узу фактын һәм аның дәүләт номерын теркәячәк. Әйтергә кирәк, шоферлар Алабуга һәм Яр Чаллы аша узучы бушлай маршрутны да сайлый ала. Махсус хәрби операцияда катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү, педагог һөнәренең абруен күтәрү буенча муниципаль программа эшләү, иҗтимагый советының төп эш юнәлешләренең берсе. Фәрит Мингәрәев узып баручы елга нәтиҗә ясады. Аның әйтүенчә, совет вәкилләре гуманитар ярдәм җыюда зур активлык күрсәтә. Исемлеккә солдатлар гына түгел, Татарстан шефлыкка алган шәһәрләр дә керә. Мисал өчен Лисичанск мәктәпләренә 1000-нән артык китап җибәрелгән. Иҗтимагый совет хакимият белән халык арасын тоташтыручы күпер дип белдерде Ратмир Биләев. Түбәнкама мэры катнашучыларга рәхмәт белдереп, иң активларга дипломнар тапшырды. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез безнең номер 8917 90 73 077. Яңа елга кадәр санаулы көннәр калып бара. Озын каникуллар күңелле, файдалы һәм имин үтсен өчен нинди кагыйдәләр үтәргә кирәк? Бу хакта техника мастерства шахмат һәм бокс клубына йөрүче балаларга сөйләделәр. Профилактик әңгәмәне төрле өлкә белгечләре, янгын сөндерүче, эколог, урман хуҗалыгы хезмәткәре үткәрделәр. Тулырак алдагы минутларда.
Шахмат өстәле артында ике һөнәр иясе, янгын сөндерүче белән эколог. Коткаручы тиз карарлар кабул итәргә күнеккән, табигать сакчысы һәр адымын алдан уйлап эш итә. Бүген алар техника мастерства клубының махсус кунаклары. Максатлары балалар белән профилактик әңгәмә үткәрү. Любой фейерверк, любой салют, который залетел в окно, на балкон многоквартирного дома, он вызывает что? Пожар. Янгын чыккан очракта ни эшләргә? Коткаручы Илнар Абукаев балаларга төп кагыйдәләрне аңлатса, экологлар табигатьне саклау юллары турында сөйләде. Махсус кунак хәрби операциядә катнашучы. Мондый очрашулар биредә даими рәвештә үткәрелә, чөнки яшь спортчылар иминлеге өстенлекле бурыч ди Раил Әслямов. Безнең быел 80 ел булды. Бөек Ватан сугышына аларны хөрмәт итеп оештырабыз шахмат турниры балалар белән. Менә шулай. Һәм дә аларны хөрмәт итеп, менә мин урамда җыйдым менә шундый шишкалар. Голубой ел инде ел, бит. И аны утыртып, аларны утыртып, менә шундый агачлар чыкты. Һәм Алла бирсә, без 2нче елга безне балалар белән аларны утыртырбыз. Йөрәк шикелле булачак. Кайманов урамында урнашкан шахмат һәм бокс клубы 2 ел элек ачылган, биредә 4 төркем эшли, 40 бала шөгыльләнә. Дәресләрне тәҗрибәле тренерлар алып бара. Яңа ел алдыннан үткәрелгән турнирда җиңү яулаган спортчыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Шуларның берсе Гүзәл Хайретдинова. Миңа монда бик ошый, мин 3 ел монда йөрим. Менә бүген ничәнче урында булдың? 1нче һәм 3нче. Шахмат ул бик кирәк спорт төре. Бик яхшы спорт инде. Шахмат уйнаган кешеләр алар почти бөтен дисциплиналарда да мәктәптә яхшы укыйлар. Шахмат бик күп вакыт таләп итә. Шахмат уйнаган кешеләр развиваться итәләр постоянно. Катнашучыларны кыш бабай белән кар кызы да котларга килә. Күңелле җырлар, матур шигырьләр һәм әйлән-бәйлән уйны балаларга бәйрәм рухы өстәде. Раил Әслямов әйтүенчә, планда шахмат беседкасы төзү. Аның эскиз проекты инде әзер. Шахмат ул бик әйбәт уен, кирәкле уен, бит. Безнең бүген көндә бик уйларга кирәк, һәрбер әйберне уйлап эшләргә. Шуңа күрә шахматны киңәш итәм, уйнарга барсына да уйнагыз. Энтер Медиа холдинги Теләкләр чыршысы акциясына кушылды. Аның кысаларында әтиләре халык булган яисә махсус хәрби операция зонасында хәбәрсез югалганнарның балаларына аерым игътибар бирелә. Бүген безнең редакциядә Калиничевлар гаиләсе кунакта булды. Аня, Лиза һәм аларның әниләре журналистларның эшчәнлеге белән таныштылар. Радио һәм телевидение алып баручылары ролендә үзләрен сынап карадылар. Кыш бабай белән кар кызы нәни кычыкларга бүләкләр тапшырдылар. Алар тылсымчыдан тимер аяк сораган булганнар. Бүләкләр арта, демәк, шатлыклы йөзләрдә күп булачак. Кыш бабай был акциясенә Нардуган җыр һәм бию ансамбле кушылды. Артистлар хәйрия чарасында елда катнашалар. Балаларга уенчыклар, китаплар алып киләләр. Шушы көннәрдә күчтәнәчләрне Энтер кыш бабайы адреслар буенча тарата башлаячак. Әлеге чарада без инде һәр елны катнашабыз. Һәм инде бу бүләкләрне әлбәттә балаларга тапшырырга дип уйлыйбыз. Һәм инде аларга киләсе яңа еллар белән котлыйбыз. Һәм инде һәрбер шәһәрдәшләребезне шулай ук яңа ел белән котлап калабыз. Аларга исәнлек, саулык, бергәләп шулай шундый чарада әле катнашырга насыйбыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич көн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, ялларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.